Yaplarında ni barını gösteririz, nişi biliriz, karşı alırız, zaten benim iş malay üstüren, eciz, kişiye iş verdik, kalemiz asarlarını da veririz inşallah. Kalemiz yaşayan da da Hazır üstüreler, avulda da üstüreler, malda üstüreler. Hem de 10-15 yıldan sonra şu gençler avulga koytmasa. Bir bize ziyanı bir şey değişir. 11 yıldan artık işler. Ağırlık işler bana dalayamlar. Eskisilik, ayrı kişide, hayalde Allah'a balık bakmak gibi. Kurullarında usalar da gençler üstüne başlarlar. Allah'a biliyorlar, Karabaşlar gibi derasından isimleri başlıyor. Bu ülkede bizim tüm maksat yaşamımızı kapatalım. İşte İslam Sözler, İslam Öğretmen Bırakıyorsa
сүзләрен туплап, матурлап, шушыны безнең милләттәшләргә җиткерү ул бик зур эш булыр. Әлбәттә, 4000-дән артык татар авылы бар Россиядә. Һәм аның арасында үрнәк булып тора торган авыллар бар. Ул Татарстанда түгел, читтә шушы авыллар үзләренең юлын табып, матур итеп тормышларына баралар. Динне саклыйлар, телне саклыйлар, бер-берлекләрен саклыйлар. Әлбәттә, ул безнең өчен зур үрнәк булып тора. Biz de үзебезнең яктан эшләргә тырышабыз, менә шушы Сабан туйларын үткәрергә сезнең белән. Шундай форумнар оештыру. Безнең телевизион программалар ТНВ планета без аны үзгәрттек бераз. Үзебезнең читтә тора торган татарларыбыз өчен кызыграк булсын өчен. Интернет программалар, менә татар телен өйрәнү программалары. Хәзер татар телен укытучыларын укытырга специалистләштерелгән курслары әзерләйбез. Мондан кеше ипәр булмый шагырыз, без көтәбез сездән үзегезнең яшьләргә монда яшьләр киләчәктә алар яңадан кайтып сезне мәгълүмгә булырга тиеш дип. Бүген күп кенә фикерләр булды, аның тагын да киләчәк булачак. Менә бер фикерем туды. Утыра нәрсә әйтергә. Күп коллективлар бар, зур авыллар бар. Менә безнең университетта калган мәсьәләләрне министр бер автобусыбыз бар. Бер 10 автобусны бирәбез конгресста тарга, сез аны дөрес итеп, менә кайда кирәк, шул өлкәләргә бирергә тиеш. Коллективларда бәлки зур авылларга тиеш. Менә анда мин чыгыштырган авыл җитәкчеләре әлбәттә анда автобус булырга тиеш. Әгәр дә без аралашмасак, әгәр дә без йөрмәсәк, әгәр дә без үзебезне күрсәтмәсәк, безнең өчен кемдер эшләми. Менә үзебезнең тырышлык белән, үзебезнең әрсезлек белән